көлдертәләр, елаталар, тәмле итеп ашаталар. Тәмле көрәш тапшыруда кунакта Рәвешләр юмор театры артистлары Фәрит Галиев һәм Раушан Сиддиков. Берсе рулет пешерә, икенчесе мәзәк сөйли. Шимбә иртәнге 11-дә ТМТВ-дә күңелле һәм тәмле булачак. Карамый калмагыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.